Рошания апа үзе Тәтеш районы Бакырчы авылы кызы. Дусай авылы егете Марсель белән гаилә коргач, Мөслимгә килә ул. Дусай авылында төпләнеп колхозда эшли башлыйлар. 62-нче ел инде Гаттар абый чакырып алды инде икебезне. Мустафин син бригадир итеп куябыз диде. Мустафин бакчачы итеп диде. Әгәр дә син бригадир булып эшләмәсәң, бакчаны оештыра алмассыз диде. Марсель сразу риза булды да, Марсель абыең бригадир булды, мин бакчачы булдым. Менә шулай иттереп бакчаны оештырып җибәрдек без. 1962 елда нигез салынган бакча бик күпләрнең яраткан урынына әверелә. Ә бакча үзе колхозның терәге булып хезмәт итә. Рошания апа әле бүген дә бакчасын сагынып, яратып яши. Сагынам, минем балаларым шул. Безнең балаларыбыз булмады, балаларым шул бакча. Сагынам, төнне дә уйлап ятам, көндез дә шул бакча. Машина, белгән машина булса, тизрәк кул күтәрәм, барып кайтыйк әле дип. Район сайын, авыл сайын сатып та йөрдек акчага. Аннан соң бик күп учреждениеларга тапшырдым инде. Рошания апа быел үзенең күркәм юбилеен билгеләп үткән. Шулай да яшьләрчә җитез әле ул. Бакча белән бәйле булган истәлекләрне 5 бармагы кебек белә. Ә бакча хакында сәгатьләр буе сөйләсә дә алҗамый. Һәр яз сайын яраткан бакчасы белән күрешергә йөри. Киләсе елда да барырга насыйп булсын аңа бакчага. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.